яктылыкка, нурга илтә. Бөек шагыйрь Габдулла Тукай сүзләре белән дәвам итүебез юкка түгел. Татар милләтенең йөзек кашы булган театрлар хезмәте зур игътибарга һәм хөрмәткә лаек. Татар авылларында бөтен җанын биреп эшләүче үзешчән театр коллективлары бигрәк тә кадерле. Шундый труппаларның берсе Орча районы Кышкар авылында. 30 елдан артык тарихы булган Нур театры менә инде 2 ел халык исемен йөртә. Тулырак хәбәрчебез Лейсән Хаҗиева. Кышкар авылы элек-электән мәгърифәтле халкы белән аерылып торган. Бу сала данлыклы Кышкар мәдрәсәләре белән билгеле. Бик күп тарихи документларда Алат юлы өстендә утырган авыл дип язылган. 1602 елгы чыганакларда Кышкар авылында йомышлы татарлар яшәгәнлеге әйтелә. 18-нче йөз башы документларында бу салада 5 мәдрәсә, 2 киҗи мамык фабрикасы булуы турында мәгълүмат теркәлгән. Шиһабеддин Мәрҗәни үз хезмәтләрендә Кышкар авылы турында булай дип яза. Элек заманнан ук дәүләтле байлары һәм зур мәдрәсә тотып, күп шәкертләр җыеп, дәрес әйтүче имамнары белән дан һәм шөһрәт казанган авыл. Ә мәгърифәт чәчәк аткан җирлектә, әлбәттә, театрда була. Мен сугыш вакытларында да, сугыштан соң авыр елларда да халык инде лампалар белән инде безгә өлкәннәр сөйли, без инде менә үзебезнең Кышкар турында китап чыгардык, анда да яздык, кылып тарихына да язып куйдык. Алар инде ул вакытта ук инде шулай итеп үзләренең рухи язык алып, шулай итеп матур спектакльләр куйганнар, сәхнәгә чыгарганнар. Лейсән ханым җитәкчелегендәге үзешчән театр беренче спектаклен 1988 елда ук күрсәтә. Шуннан бирле ел саен бершәр-икешәр сәхнә әсәре куялар. Авыл халкы гына түгел, районда да Кышкар театрының һәр тамашасын зарыгып көтеп алалар. Мәсәлән, соңгы куйган Фәүзия Бәйрәмовның Сандугач балалары дигән драмасын аеруча яратканнар. Шушы театрны Орча халкы җылы-җылы карады. Театрга Орча халкы бик зур бәя бирде. Бик зур. Ахырдан бөтен зал, шыгрым тулы зал басып кул чаптылар безгә. Ахырдан бик зур рәхмәтле әйттеләр. Бу безнең өчен бик куанычлы булды. Бик куандык, безнең театрга бу бик зур бәя булды. Үзе артист, үзе таксист диләр Фәрух әфәнде турында мактап. Кичкенәдән мин мәктәп елларында шул сәхнәләрдә җырлап йөрдем инде. Шуңа менә Бара-бара үзебезнең авылда театр оешкачыннан шушы театрда рольләр бирделәр миңа. Бу миңа бик ошады бу театрда уйнау. Шулай итеп театрга кирип киттек инде. Шушы театр уйнаганда үзебезнең авырткан, сызлаган урыннарыбызның кайда икәнен дә белмибез. Менә ул безгә бер дәва да әле театр. Әлбәттә, театрга яшьләрне дә тартырга тырышалар. Сәнгатьне бик ярата Кышкар халкы. Инде һәр елны biz инде 2 спектакль балалар белән дә 2 спектакль чыгара торган идек. Инде хәзер авыл картайды, авыл кичерәйде, буш нигезләр дә күп. Шулай да без тырышабыз, беренчелекне бирмибез. Бик күңелле спектакльләр сәхнәгә чыгарабыз. Мен инде кичкенәдән бирле сәхнәдә инде. Садикта балалар бакчасында йөргәннән бирле инде шул садик мөдирләре белән гел сәхнәгә чыгып, кичкенәдән төрле рольләр уйнап, кар кызлары булып, шулай итеп йөрдем инде. Хәзер шуннан соң үсә баргач инде зурак театрларда катнашып, төп рольләрдә дә уйнап, шулай итеп алга таба киттем инде. Шушында сәхнәдән төшкән юк, бергә матур итеп эшлибез, һәр вакытта әзер. Лисен апай бит инде безнең һәр вакытта яңалык, һәр вакытта кызыксындыручан. Шуңа күрә безгә дә кызык, рәхәт. Халыкның күңеленә керлек итеп спектакльләрне куярга тырышабыз һәр вакытта. Бу ак яулыклы әбиләр кайчандыр авылда театр куеп йөргән кызлар. Алар бүген дә сәхнәдә. Хәзер Зөбәрҗәт ансамбле булып оешканнар. Әлхәмдулилла, менә Алланың биргәненә шөкер, бездән калган яшьләребез бигрәк тә талантлы. Безнең эстафетабыз булып инде алар дәвам итеп киләләр инде. Театрлар куялар, концертлар, бөтенесе талантлы, бөтенесе актив. Безнең Кышкар яшьләре, Кышкарлар элек-электән дә шулай инде актив алар. Biz бик горурланабыз авылыбызда шушындай халык театры исеме алган коллективның эшләвенә. Монда киләбез, рәхәтләнеп игътибар итәбез. Шундай алар төрле жанрдагы спектакльләрне күрсәтәләр. Халыкчанны да, бик көлкелеләрне дә без монда көләбез дә, кай вакытта күз яшьләре белән
елап та бетәбез. Яшьләргә, элеккеге гореф-гадәтләрне мирас итеп калдыручы бик эшчән коллектив. Гомумән ак халык яши торган, культуралы халык яши торган бик матур як, авылыбыз бик матур, яратабыз авылыбызны. Сулары да тәмле, табигаты да ямле, бик матур чишмәләре, тәмле сулы чишмәләре. Менә без әле күптән түгел генә Гази чишмәсе дигән чишмә ачтык. Бу көннәрдә Нур халык театры яңа спектакль әзерли. Киләчәккә дә зур планнар, якты ниятләр белән яши коллектив. Тайсырның 100 еллыгын, шулай ук Бик Җиңнең 75 еллыгын, районыбызның әле безнең 20 елны районыбызга төзелүгә 90 ел була. Менә максатыбыз инде элеккеге спектакльдә катнашучы үзешчән өлкәннәребезне тартып, алар белән әңгәмәләр корып, безнең инде менә тагын бер күңелле әйбер бар. Без инде менә 90 елны, 80 елны чыгарган спектакльләрне кабат 4 театрны шулай итеп сәхнәгә чыгардык. Шундагы уйнаган артистларны кунакка дәшәбез, алар үз алда карап утыралар. Без инде яңа состав белән шул спектакльне кабат чыгардык, менә халык соравы буенча. Нур халык театрына без дә зур уңышлар теләп саубулаштык. Әнә шундый чын мәгънәсендә халык театрлары яшәгәндә милләтебезнең йолалары, гореф-гадәтләре дә саклана. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Кышкар авылы, Орча районы.